Исәнмесез, үзегез белән таныштырсагыз иде. Исәнмесез. Диляра Диндарова. Мин Тюлечинский райондан, балалар Казанда торалар, вот малайны озатабыз. Диндаров Рамиль. Ничә яшь? 33, 7 октябрьдә 34 түлә, тула. Мин татарча сөйләшә алмыйм, мы росли не русские. Безнең туй иртәгә булырга тиеш. 1 октября. Әйе. Военкоматка килгәндә отсрочка бирмәделәр. Ну, позвонили, сказали, срочно аларны расписать. Вот вчера в срочном порядке аларны расписали. Ә туйга хәзерлек эшләре бар булдымы соң? Ну, әйе, Рестораннар ресторан заказали, кешеләр килергә тиеш. Ну, кичә туй күлмәк белән төштеләр. Инде фотографияләр бик матур, төшерделәр әйбәт кенә. Глава приехал, замглавы приехал, поздравил. Что-то шулай итеп, вот. Мы уж как были, как приехали, так вот в таком виде и были, потому что туйга не ожидали же, не ожидали. Ну, туйга матур гына киенәбез, наряды готовые дома. Шулай булмады, вот, поэтому бүген озатабыз инде бер малайны. Кемнәр килде озатырга? Хатыны инде хәзер, менә вчера расписались они. Анна. Анна. Анна, да. А сколько вам лет, Анна? 28. Сестра старшая, әтисе зять где-то был. Так что вот. Там бер малай бар әле, тагын, Алла сакласын, килә инде тагын путевка, ой, повестка. Куркабыз шуннан хәзер. Так. Вся жизнь остановилась. Хәзер завтра юк. Одним днем живем. Ну, әйбәт кенә кайтыралар алла бирсә. Иншалла. Приедут. Все будет хорошо. Бер нәрсә аласы килми, ну, вообще кушать плохо у нас. Ну, сухпайок инде все, печенье там, бисквиты, консервы, целую упаковку, это как его, лекарстволарын тоттым. Җылы киемнәре бар инде аның. Все, что необходимо, все әзерләдек. Акча да бирдек дома, наверное, там надо будет. Телефон кнопочный купили, как положено. Все уж. Все, что надо, все алдык. Как услышали, что у вас свадьбы не будет, а будет военкомат? Какие ощущения были у вас? Грустная, печаль. Я не ожидала, я была на работе, когда мне сообщили. У меня все, эмоции, я плачу. Рамиль успокаивает, как обычно, в своем репертуаре. Не плачь, все нормально, все будет хорошо. Приду, посмотрим, что будет. Вот. И 28-го, получается, пришли сюда вместе. Вот. Ждали очень долго. Думали, что дадут хотя бы отсрочку, чтобы сыграть свадьбу у нас, потому что 1 октября уже все было забронировано, уже и всех позвали, из других городов уже тоже позвали. Вот. Но не дали. Вот. Мы взяли еще справку, что, ну, действительно у нас свадьба, регистрация, и вот в срочном порядке у нас военкомат попросил у ЗАГСа, чтобы нас расписали пораньше. Вот. И вчера произошла запись. Вот. Мы сказали всем родственникам, что это точно будет свадьба. Я свое оставил, чтобы... Исән-сау әйләнеп кайттыгыз. Ага, туйларыгыз узсын. Була, Алла бирсә, була. Исәнмесез, апалар, сез кайсы яктан? Казан шәһәреннән. Кемне озатасыз? Улымны озатам. Ничә яшь улыгызга? 34 яшь, ел ярым хезмәт итеп кайтты. Кичә кичтән җиденче яртыда повестка килде. Кичкә әзерләнеп, менә озатырга килдек. Ике баласы бар, хатыны бар. Әйберләрне җыеп өлгерәлдегезме соң шушы сәгать Бөтен эчендә? туганнар җөгердек кибет саен, ярый әле кибетләр сәгать унга кадәр эшли. Хотя бы ярар Татарстанны сакларга кирәк, Россияне сакларга кирәк. Хәтта берәр көн алданрак бирергә була бит. Әзерләнергә кешегә вакыт. Әзерләнергә, туганнары белән саубуллашырга. Саубуллашырга, дөнья хәлен белеп булмый бит. Таныш булсын инде дөньялар. Исән сау безнең янга кире әйләнеп кайтсыннар. Туган тумачаларга барысына да рәхмәтләребезне белдерәбез. Безгә шулай иттереп булышканнары өчен. Мин Питрәч районы Татар Тавил авылыннан мәдәният йортында эшлим. Алдагы көнне генә менә иң олы апамның малаен озаттык. Аның да ике баласы бар. Менә бүген инде киявемне озатырга килдем. Аларның да ике балалары бар. Бу хәлгә, бу хәл бик авыр хәл, конечно. Бөтенебезгә сабырлык, озаткан кешеләргә дә сабырлык. Киткән кешеләребез дә жалко, монда калган кешеләр дә жалко. Исән сау әйләнеп кайтсыннар, тиз генә әйләнеп кайтсыннар. Ничек дип аңлатасың инде? Шушы хәл чыкканнан соң, егерме береннән соң, например, менә безнең авылыбызда мин шулай күрәм. Авылда карга очмый. Көн яктыртмый. Кояш юк. Яңгыр яңгыр Ямьсез. Яңгыр ява гел, җылый. Менә бөтенебезнең балалары киткәнгә җылый менә бу. Бик авыр, бик авыр бу хәл. Башка килмәсен. Башка бирмәсен. Инде сугышның беткәненә 77 ел бу хәлләрне. Инде рәхәттә яшәгәнбез, шул хәтлек рәхәт булган безгә. Мондый хәлләрне инде без күрербез дип уйламаган идек. Менә шул гына. Мин племянникны озатам. Сез кайсы яктан? Мин үзем Казанныкы. Әзерләнергә вакытыгыз булдымы? Юк инде, менә повестка килде өченче көн. И кичә уже әйберләр алдык. Ну, формалар инде, ботинкалар, ниләр анда, нәрсә. Торып саталар, кибетләрдә аны бөтен әйберләрнең формалар. Даже формалар да юк ди.